Дуслар, без бүген төсле кәгазьдән менә шундый матур һәм шаян балык ясарбыз. Дуслар, бу кул эшләнмәсен ясау өчен безгә фломастерлар, җилем карандаш, кайчы, гади карандаш, сызгыч һәм төсле кәгазь кирәк булачак. Достым, син үзеңә ошаган төстәге төсле кәгазьне сайлый аласың. Безнең балыгыбыз зәңгәр төстә булыр. Шуңа күрә без зәңгәр төстәге төсле кәгазьне сайладык. Безгә квадрат ясарга кирәк. Моның өчен без кәгазебезне өчпочмак килеп чыгарлык итеп бөгәбез. Һәм аның калган ягын кисеп алабыз. Ул безгә кирәк булмаячак. Өчпочмакны тасмаларга бүлә башлыйбыз. Сез дә безне арттан кабатлагыз. Кайчыны алабыз һәм өчпочмагыбызны тасмаларга бүлә башлыйбыз. Дуслар, игътибарлы булыгыз. Без аны кисеп бетермибез. Дуслар, без кисеп бетердек. Хәзер өчпочмагыбызны тулысынча ачабыз һәм менә шундый квадрат килеп чыгарга тиеш. Хәзер җилем карандашны алабыз һәм балыгыбызны әкренләп җыя башлыйбыз. Моның өчен тасмаларны уртадагы бөгелешкә туры китереп ябыштырып куябыз. Аларны бер-бер артлы ябыштырып барабыз. Сул яктагы тасманы ябыштырдык. Хәзер уң яктагы тасманы ябыштырабыз. Хәзер тагын сул яктагы тасмага күчәбез. Менә шулай итеп балыгыбызны җыябыз. Әниң белән әбиең әле мондый рәвешле сиңа бәлки пирог та әзерләп күрсәтерләр. Без әкренләп ябыштырубызны дәвам итәбез. Шул арада әйдәгез әле балыклар турында кызыклы һәм файдалы видео карап китик. Балыклар. Балыклар суда яшәүче хайваннар. Аларның тәннәре тәңкә белән капланган. Балыкның тәне баш, гәүдә өлешләреннән, койрыктан һәм йөзү өчен җайлаштырылган махсус канатлардан, йөзгечләрдән тора. Йөзгечләр ярдәмендә балык суда борыла һәм йөзү юнәлешен үзгәртә ала. Руль вазифасын исә аның койрыгы башкара. Күп кенә балыкларның күзләре башларының ян ягында урнашкан. Балык һәр күзе белән күрергә сәләтле. Ул каршысындагы, артындагы, өстендәге һәм астындагы һәр нәрсәне бер үк вакытта күрә ала. Балыкларның күз кабаклары юк, шуңа күрә аларның күзләре бер кайчан да йомылмый. Ләкин бу аларга йокларга комачауламый. Балыкларның колак яфраклары да юк. Ә менә тавышларны ишетергә мөмкинлек бирүче эчке колаклары бар. Кеше һәм имезүче хайваннар үпкәләре ярдәмендә суласа, балыкта бу вазифаны соңаклары башкара. Балык соңакларын ябада, авызына күп итеп су каба. Аннары соңакларын ачып суны чыгара, судагы кислородны йота. Балыкларның күбесе уылдык чәчә. Һәр уылдык бөртегеннән кечкенә генә маймыш чыга. Ул зур балыкка бер дә охшамаган була. Ләкин вакыт үткәч, маймыш үсә, үзгәрә һәм чын балыкка әверелә. Син беләсеңме, дөньядагы иң күп балалы әнине билгеләсәләр, ул һичшиксез тәрәш балыгы булыр иде. Ул 6 миллион уылдык бөртеге салырга сәләтле. Маймышларны тереләй табучы балыклар да бар. Алар уылдык салып тормыйлар. Балыклар бер-берсенә охшамаган. Алар бик күп төрле һәм үзенчәлекле. Дөньядагы иң зур балык кит сыман акула. Ул җылы сулы диңгезләрдә һәм океаннарда яши. Бу балыкның озынлыгы 20 метрга, авырлыгы 21 тоннага җитә. Кит сыман акула бик әкрен йөзә. Зур гәүдәле булса да, вак балыклар планктон белән туклана.
Иң кечкенә балык булып Индонезия сазлыкларында яшәүче Paedocipris progenetici санала. Аның озынлыгы ни бары 7 миллиметр. Ә менә бу кылыч балык. Күрәсеңме, аның өске соңагында кылыч кебек очлайып торган үсенте бар. Бу кылычы белән әлеге балык башка су хайваннарына һөҗүм итә. Хәтта зур-зур корабларны да тишә ала. Балыклар yüзә генә белә дип уйлый идеңме? Юк, аларның кайберләре оча да белә. Бу оча торган балык. Ул тизлеген 60 км сәгатькә җиткерә дә судан 5 метр биеклеккә сикереп чыга һәм канатларын җәеп су өстеннән очып бара. Дуслар, видео сезгә ошагандыр дип өметләнәбез. Ә без дәвам итәбез. Менә балыгыбызның яртысы инде әзер булды һәм без аны ябыштырып, җыеп бетерәбез. Иң аскы почмакны искә таба бөгеп куябыз һәм эч почмак килеп чыгарлык итеп кисеп алабыз. Эч почмакны алып куябыз. Менә шундый матур койрык килеп чыкты. Дуслар, кызыл төстәге төсле кәгазьне алабыз һәм аның почмагында менә шундый әйләнәнең 4/1 өлешен ясап куябыз. Һәм кайчы ярдәмендә аны кисеп алабыз. Кызыл төстәге киселгән кәгазьне балыгыбыз өстенә ябыштырабыз. Ул аның башы булачак. Хәзер балыкның күзләрен ябыштырасы калды. Без әзер күзләр кулланабыз. Ә син, әгәр дә әзер күзләрең булмаса, ак кәгазь һәм кара маркер куллана аласың. Балыкка авыз да кирәк. Без аны шәмәхә төстәге фломастер ярдәмендә ясап куябыз. Балыгыбыз елмаеп җибәрде. Дуслар, карагыз әле, нинди матур балык килеп чыкты. Зәңгәр күлгә салсаң, ул хәзер үк йөзеп китәр сыман. Без аны төсле кәгазьдән ясадык.